Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Galemlerini yoktan bar kıluşu Allahu Subhanahu ve Teala'ga hamd sana maqtavlarımız bulsun. Soңғы Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge eytken salavat selamlarımız erişip tursun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Her birigizge Allahu Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi bulsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Biz sizden bilen bik yaxşı, hayırlı turmuşlarda yaşaybız. Ama lakin bizning mana şu dünyada yaşaganda qoy bir әйберләр җитеп бетми. Мәчеткә күп очракта мөрәҗәгать итәләр. Минем бөтен әйберемдә бар сыман, ашарыма бар, торырга урыным да бар минем. Әмма ләкин нәрсәдер җитми дип әйтүчеләр бар. İslam dinine qaraganda Qur'ani Kerim'ge, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadis şeriflerine, ol da bulsa bizge mine jitmi bereket. Bizning bugünkü hazırgı sözümüz bolacak bereket turunda. Bereketni tercüme etsek Rus tiline, ol tercüme etile благодать dip. Şuna göre bereket bulganda kişinin ezgine rizıktan da tomağı tuya, көңіліне келе рахатлык, өзінің бәләкей генә булса да торган йортында келе аңа ниндидер рахатлык, хәләл җефете белән ул риза була, тапкан малыннан рахатлык сизә һәм ул аңа күп итеп тоела. Шуңа күрә бәрәкәт. Менә бу әйбер җәмәгать безгә бик нык кирәк. Без сезнең белән хәтта сәлам биргәндә дә әйтәбез: "Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух." Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте булсын дип. Без һәрберебезгә мөмин мөселманнар һәр вакыт телибез бәрәкәт. Менә бәрәкәтне ничек арттырырга микән? Бәрәкәтне ничек итеп үзебезгә җәлеп итәргә микән? Дигән сорауга җаваплар бихисап. Шуңа күрә без аның берничәсен әйтеп үтәбез. Иң беренчесе, галимнәр әйтәләр, ул да булса иманлы булу. Аллаһы Тәгаләнең барлыгына ышану. Qur'ani Kerim'de моңа карата бар аят. Әмма ләкин әйтергә кирәк шуны, Аллаһы Тәгалә шушы аят алдыннан безгә әйтә кавымнар, халыклар турында, кайсыларын Аллаһы Тәгалә юкка чыгарган. Һәм ул шушы аятта әйтә, нигә ул аларны юкка чыгарды. Андый халыклар булган, алар ничектер алга да барган кебек, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә аларны нигәдер юкка чыгарган. Qur'ani Kerim'de әйтелә: "Валау анна ахлал кура аману ваттақау лафатахна алейхим баракатин минас самаи вал ард" дип әйтә Аллаһы Тәгалә. Без дименә элекеге булган кавымнарны, халыкларны, авылларны сезгә хәтле без аларны юкка чыгармас идек ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә алар иманлы булсалар, тақва булсалар, biz аларга күкләрнең һәм җирләрнең бәрәкәтләрен ачкан булыр идек дип Аллаһу Субханаху ва Тәгалә безгә әйтә. Карагыз әле, иманлы булсалар, тақва булсалар, күкләрнең һәм җирләрнең булган бәрәкәтләрен ачыр идек дип әйтә Аллаһу Субханаху ва Тәгалә. Шуңа күрә иманлы ул Аллаһы Тәгаләгә ышану. Тақва булу ул Аллаһның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәү. Шулай ук шушында ук беренчесенә үкерә ул изге гамәлләр эшләү. Qur'ani Kerim'de моңа да бар аят. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Ман амила салихан мин закарин ау унса, ва хуа муъминун фаланухйияннаху хаятан таййиба." Аллаһы Тәгалә әйтә: "Шуларда кемнәр изге гамәлләр эшлиләр, иратма ул хатын-кызма, мөмин мөселман булган хәлендә, biz аларны Аллаһ Тәгалә карагыз, игътибарга алыгыз, фаланухйияннаху." Дөрестлектә без аларны менә обязательно яшәтәчәкбез яхшы хаятың таййиба, яхшы тормыш белән дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бу менә иң беренчесе безне бәрәкәткә илтә торган, яхшы хәерле тормышка илтә торган әйбер, менә бу иң беренчеләрдән булып тора. Иманлы булу, тақва булу һәм инде изге гамәлләрне эшләү. Икенчесе, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның күбрәк хадис шәрифләреннән Пәйгамбәребез дуга кылырга дип әйтте. Бәрәкәт сорарга. Менә без һәрберебезгә тырышырга тиешбез, гел бәрәкәт сорарга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламга берәр нинди хезмәт күрсәтсә, ярдәм итсә, мәсәлән, аны ризыкландырса, каршы алса Пәйгамбәребезне, нәрсә беләндер ярдәм итсә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллам аңа бәрәкәт тили торган булган. Бәрәкәллаһу фик
бәрәкәллаху ләк дип әйтә торган була. Аллаһы Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен дип. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, әгәр дә без сезнең белән гарәпчә әйтә алмыйбыз икән, татарчада әйтсәк була. Аллаһы Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен дип, үзебезнең улыбызга, кызыбызга, оныкларыбызга Аллаһ бәрәкәт бирсен улым дип әйтергә кирәк шушы вакытта. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кеше өйләнгәндә дә, никахларда, тәбрикләү сүзендә әйтә торган булган, Аллаһ Тәгалә сезгә бәрәкәт бирсен дип, карагыз әле. Ул гел бәрәкәт әйтә торган булган, бәрәкәт сорый торган булган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям килә Әнәс ибн Малик янына. Аллаһ аңардан разый булсын. Ул була сахаба, бик якын кешеләрдән була Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга карата. Ул аңа бик нык күп итеп Пәйгамбәребезгә хезмәт итә торган була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа дуга кыла. Аллаһумма аксир малаху ва валадаху ва аксир ва барик лаху фима аътайта дип әйтә. Пәйгамбәребез Әнәс ибн Маликкә дуга кыла. Эй Аллаһым, аның малын арттыр, балаларын да арттыр, һәм аңа биргән байлыкта бәрәкәт бир дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кыла. Һичшиксез, әлбәттә, вакытлар үтә. Вакыт үткәннән соң Әнәс ибн Малик әйтә: Пәйгамбәребез миңа менә шушындый дуга кылды дип әйтә, һәм аның дугасы кабул булды диде. Минем ди 100дән артык балаларым ди, оныклар белән бергә. 100дән артык балаларым ди. Минем малым да булды бик күп дип әйтә. Карагыз әле, Пәйгамбәребезнең бәрәкәт теләгән дугасы кабуллардан булды Әнәс ибн Маликкә карата. Көннәрдән бер көнне шулай ук Урва ибн Зубайр, Аллаһ аңардан разый булсын, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңардан сорый 1 динар биреп, сарык сатып алырга. Урва ибн Зубайр бара базарга, 1 динарга алып ала, сатып ала бер сарыкны. Шулай кайтып барганда, аның янына килә бер кеше һәм әйтә: "Сат әле миңа бу сарыкны 2 динарга" дип әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы җибәргән сахабасы Урва ибн Зубайр аңа сата 2 динарга. 2 динарны алып, янәдән базарга бара. Шулай ук 1 динарга ала сарыкны һәм Пәйгамбәребез янына әйләнеп кайта. Пәйгамбәребезгә китерә. Шул сарыкны сатып алырга кушкан һәм тагын 1 динар да алып кайта. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аңа дуга кыла. Урва ибн Зубайрга бәрәкәт бир, байлык бир дип шушылай итеп дуга кыла. Һәм Урва ибн Зубайр әйтә торган була: Пәйгамбәрнең шушы дугасы кабул була. Ул нәрсә дип әйтә? Мин ди әгәр ди сахрада ди кым саткан булсам, шул кымны да миннән сатып алырлар иде дип әйтә. Карагыз әле, шуңа күрә без менә сезнең белән балаларыбызга, оныкларыбызга, хәләл җифетләребезгә, туганнарыбызга, мөэмин мусульман кардәшләребезгә, күршеләребезгә бәрәкәт сорыйк, һәр вакыт бәрәкәт телик. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа ат китергәндә, мәсәлән, кемдер сатып алды, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кулын башына куеп дуга кыла торган булган: "Эй Аллаһым, шушы кешегә, шушы малында бәрәкәт бир" дип әйтә торган булган. Шуңа күрә гел бер-беребезгә бәрәкәт телик. Бала тугачтында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга килгәндә, нәрсә дип дуга кылды микән дигәндә, бәрәкәт сорый торган булган Пәйгамбәребез. Шушы бала бәрәкәтле булсын дип, карагыз әле. Шуңа күрә дуга кылу. Һәрберебезгә сорыйк, һәрберебезгә телик. Рәхмәтне дә әйтсәк була. Рәхмәт сиңа. Әмма ләкин әйтик, бәрәкәт бирсен Аллаһ Тәгалә дип. Машина берәрсе сатып алды икән, без биттеге күрәбез дә: "Кара әле, нинди матур машина алгансың, ничек алдың?" дип сораша башлыйбыз. Әмма ләкин шунда әйтеп куйсак, Аллаһ бәрәкәт бирсен шушы машинада. Аллаһ бәрәкәт бирсен шушы йортыгызда дип әйтсәк, ул дуга кабул булачак һәм күз тиюдән дә Аллаһ субханаһу ва тәгалә иншааллаһ саклаячак. Өченчесе, безгә бәрәкәт китерә торган әйбер, ул да булса хәләл малны кәсеп итү. Хәләл эштә эшләү, урламау, ул ризыкның хәләл булуы, акча эшләгән акчаң хәләл булу, хаксыз, ниндидер җиңел килгән акча булмасын, ул хәләл булсын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Сагид аль-Худридан килә торган хадистә әйтеп калдырды: хәләл эшләнелгән мал, кәсеп ителгән мал, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, гаиләгә китерә диде. Бәрәкәт китерә, байлык китерә диде, карагыз әле. Һәм шушы нидә дәвамында ук әйтә шушы хадистә, мәгънәсе шундый: ул китерә, әгәр дә бәрәкәтсез була икән, харам була икән, ул була бәрәкәтсез. Кеше аның рәхәтен күрми. Ничек итеп моны аңлатырга була? Мәсәлән, машина сатып алды. Өр-яңа. Әмма ләкин бәрелә дә бәрелә,
нишләптер? Гел ремонтта ул машина. Ул мөмкин бәрәкәт юк ул машинаның. Нинди акчага таптым микән мин бу машинаны, сатып алдым соң әле дип уйланырга без тиешбез сезнең белән. Күп очракта әйтәләр, минем улыма 25 яшь, улым мине берничек тә тыңламый. Институтында ташлап кайтты, нәрсә эшләргә белмибез дип әйтәләр. Ә сез ул малайны нәрсә белән ашаттыгыз? Ризыгыз хәләл булдымы? Без әйтмибез исерткеч эчемлекләр, без әйтмибез дуңгыз ите турында. Ул хәләл булдымы? Син нинди өеңә ризык алып кайттың? Ул нинди акча иде? Хәләл идеме? Хәләл җифетең сине тыңламый, киреленеп сиңа кычкыра икән, мәсәлән, тагы нәрсәләрдер эшли икән. Нәрсә белән син аны киендерәсең? Нәрсә белән син аны ашатасың үзеңнең хәләл җифетеңне? Бит сахабалар әйтә торган булганнар. Мин үземнең гынахымны күрәм атымда диятергән булганнар һәм хатынымда. Шуңа күрә хатын кычкыра икән, машинабыз йөрми икән, атыбыз тыңламый икән, димәк кайдадыр безнең гынахыбыз бар. Бу Фудейл ибн Гыят ташлай әйткән, динемдәге кимчелекләремне мин күрәм дигән үземнең хәләл җифетемдә дип әйтә торган булган. Хәләл җифете киреләнә торган булса, ул әйтә торган булган, димәк мин дин ягында нәрсәнедер эшләп бетермәгән дип әйтә торган булган. Шуңа күрә хәләл ризык табырга һәрберебез сезнең белән тиешбез. Дүртенчесе ул бусы тагында кызраграк җәмәгать, бу әйбере дүртенчесе онытылды, бездә гомумән ул хәзер юк. Пәйгамбәр саллаллаһу моның турында бик нык күп әйтте. Эшне башлаганда иртән иртүк башлау. Иртәннән үк яисә әзерләнергә. 10-га хәтле йоклап ятмаска. 11-га хәтле йоклап ятмаска. Иртән иртүк аны башларга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәте буенча ул шулай. Аллаһы Тәала аңарда бирәчәк бәрәкәт. Юлга чыкканда, сәфәргә чыкканда пәйгамбәребез иртән иртүк чыккан. Берәр нинди эш эшләгәндә ул шулай ук аны иртәнге намаздан соң ук, бу инде Сауд Гарабстанда иртән иртүк иртәнге намаздан соң башлый торган булган пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм пәйгамбәребез дуга кыла торган булган. Менә чынлап та эшмәкәрләр белән сөйләшкәндә алар әйтәләр. Иртән торып менә хәтта шул 5-тән генә булса да эшли башласаң, күп эш эшлисең ди. 10-га хәтле, 9-га хәтле минем бөтен документ эшләре эшләнеп беткән дип әйтәләр. Ә нигә дигәндә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям дуга кылган. Аллаһумма барик ли уммати фи букуриха дип дуга кылган. Ә без сезнең белән беләбез, пәйгамбәребезнең дугасы кабул була. Эй Аллаһым, минем өммәтемә, бу безгә җәмәгать, иртәнге вакытны бәрәкәтле ит дип сораган пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә иртәнге вакыт ул менә шулай бәрәкәтле. Без дә сезнең белән иртән иртүк башларга тырышыйк. Була шундый бер сахаба, аның исеме була Сахил исемле. Ул көннәрдән бер көнне бик байып китә. Аңардан сорыйлар, нәрсәдә хикмәт дип. Ул әйтә, мин базарда эшли торган була, лавкага әйберләремне куя башлыйм, иң беренче булып дип әйтә торган була. Шушы нигә, полкаларга ниләргә сатыла торган әйберләрен куеп, кеше әлбәттә юк, кеше килмәгән. Әмма ләкин ул шул эшен иртән иртүк башлый торган була. Абдулла ибн Масгудка иртәнге намаздан соң килгәч тендә җәмәгать белән мәчеттә намазны укыганнан соң да кешеләр килгәннән соң, мусульман кардәшләр, Абдулла ибн Масгуд сахаба янына, Аллаһ аңардан разый булсын, гаҗәпләнә торган булганнар. Иртәнге намаздан соң бит кеше йоклый, йокларга ята, ничек инде йокламыйсың, бит. Әмма ләкин ул Абдулла ибн Масгуд йокламый торган була. Үзе йокламаган, хатыны йокламаган, хәтта балалары да йокламаган була. Аңардан сорыйлар: "Эй Абдулла ибн Масгуд, сез иртәнге намаздан соң йокламыйсызмы?" дип. Һәм ул әйтә торган булган: "Без бит гафилләрдән түгел. Мин иртәнге намаздан соң зикр әйтәм" дигән. Хәләл җифетем үзенең эше белән мәшгуль, балалар да үзләренең эшләре белән мәшгуль, без гафилләрдән түгел дип әйтә торган булган. Шуңа күрә менә иртәнге вакыт ул бик нык бәрәкәтле. Бишенчесе әйтергә кирәк шуны, ул да булса ризыкны ашаганда, менә киемнәребезне кигәндә гел Аллаһны искә алу. Ул киемдә Аллаһ Тәала безгә бирәчәк бәрәкәт. Ашаган ризыгыбызда Аллаһ Тәала бирәчәк бәрәкәт. Ну, ашар алдынан без сезнең белән бисмилла дибез. Аша бетергәннән соң әлхәмдүлилләh дип әйтәбез. Шулай ук өстәп тә куйык, Я Раббым Аллаһ, бир миңа бәрәкәт дип сезнең белән әйтик. Аллаһу субханаху ва тааладан бәрәкәт сорыйк, һәм Аллаһ Раббул Изза безгә менә шуңарда бәрәкәт бирәчәк. Ашаганда Аллаһы Тәгаләдән бәрәкәт сорарга. Һәм шундый бер кызык әйбер бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу безгә аны әйтеп калдырды. 2 кешелек ризык җитә 3 кешегә дигән.
3 кешелек ризык җитә 4 кешегә дип әйткән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Шуңа күрә җәмәгать табында ашарга утырганда бер үзебез генә ашамыйк. Утырыйк хәләл җифет белән, балалар белән, бисмилла дип, бер табыннан ашыйк шулай итеп бергәләп. Бергәләп ашаганда Аллаһы Тәгалә шул ризыкта бирәчәк бәрәкәт. Кайберсләре әйтәләр: "Минем хәләл җифетем диетада. Ул үзенә әзерли. Ә мин үзем анарысын утырып ашыйм. Әмма ләкин шулай булса да, хатыныңыз диетада булса да, ирегез былай булса да, барыбер отдельно нидедер аерым ризык булса да, бергә утырып ашау хәерлесе. Аллаһы Тәгалә аңарда бирә бәрәкәт." Һәрберебез сезнең белән менә шулай итеп бәрәкәттә булык. Эштә мәсәлән, обед вакыты җитте икән, бер үзебез ашамыйк, бер үзебез генә чәй эчеп утырмыйк. Кардәшебезне, коллегабызны чакырыйк. Әйдә минем белән ашамыйсыңмы? Минем белән чәй эчмисеңме дип. Шул вакытта Аллаһ Раббул Гизза безгә бәрәкәт бирәчәк. Шушы бәрәкәткә без сезнең белән һәр вакыт омтылыйк. Һәм Аллаһ Раббул Гизза безгә иншааллаһ һәрберебезгә бәрәкәт насип әйләячәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.